Моңарчы югалганнар да. Bu senin kızın. Onun ismi Clementina. Бу ялган муйынсалар. Min birisini alam. Nega mеңа buluştun? Хатын kızlar tilekteşligi. Минем кызым бар. Nega mеңа мұны әйтәсең? Шулай итеп келдем. Ул минеке дип әйтергә кирәк. Моны башкача да эшләп була. Барысын да югалтканнан соң. Мин аны да югалта алмыйм. Минем клиентым хукуклар тыныч кына күчүен сорады. Сез малайны югалтачаксыз. Бу Клэрның әнисе. Кейт белән без эшләгән нәрсә бу Арын хакына иде. Ә кем ул? Арон. Мин Бен. Танышырга шатмын ben. Әгәр сине җибәрсәм, мине үзең белән аласыңмы? Синең кешеләрең янына. Мин монда шуның өчен. Джин, Син монда нишлисең? Алло, Джин. Иштәсеңме? Джин, иштәсеңме? Алло. Джин, бу Фил. Син кайда? Душман качты. Без көнчыгыш өлкәне тикшерәбез. Ул төньякка китте. Син каян беләсең? Чөнки ул миңа һөҗүм итте. Нәрсә? Син кайда? Джин, иштәсеңме? Джин. Джин. Ярдәм итегез. Зинһар, ярдәм итегез. әйдәгез тыңлагыз. Тагын һөҗүм булырмы икән белмибез. Шуңа күрә сез иминлек буенча бурычларыгызга әзер булырга тиеш, яхшымы? Төркем җитәкчеләре белән элемтәдә торыгыз. Лафлер эзләү төркемен җибәрде. Ләкин дошман бездән алда бара. Ул бу янгынны качу өчен кулланган булырга тиеш. Кем? Ул Сейд турында. Ул бикләнгән булса, ул ничек янгын чыгара алган? Син кем? Джек, Шепард, мин, яңа. Әлбәттә Джек. Ул кемнеңдер ярдәме белән янгын чыгаргандыр. Кемдер бу фургонны яндырган. Аннары бу кемдер аны камерадан чыгарган. Күзәтү камералары периметр аша үткән дошманнарны сизмәгән өчен, димәк ул безнең арадагы кеше булган. Бакстер, моны тизрәк хәл итәргә кирәк. Аннары хәбәр итәрсең. Яхшы, Хорас. Эй. Әйе син. Син машиналар бүлегеннән бит. Әйе. Шыгыр белән булыша аласыңмы? Минем нәрсә әйткәнемне аңламыйсыңмы? Ярар, борчылма. Бу көянтәне төшерәсе генә. Җитте дигәч, күтәр. Яхшы. Бу гади. Мин әйткәнне көт. Ярар. Әйдә, төшер. Сине былай гына машиналар бүлегенә билгеләделәрме? Әйе, шулайрак. Әйе, мине дә. Тукта булды, җитте. Менә шулай. Аларның су асты карабына кем утырыр иде? Без эшчеләр һәм идән себерүчеләр булабыз дисәләр. Каяндыр башларга кирәк бит. Әйе. Исемең ничек? Мин Кейт. Хуш килдең, Кейт. Мин Роджер. Роджер Лайнус. Танышырга шатмын, Роджер. Бу минем улым. Бу минем улым.